2013 елның ахырына да килеп җиттек. Яңа ел ничек башланса, шулай дәвам итәчәк диләр. Ул көнне иртә торырга, үз-үзеңне тәртипкә китерергә, ашыкмай гына киләчәк турында уйлап, үткәнне искә төшерергә һәм нәтиҗә ясарга кирәк. Яңа елда җитте. Шыршы бездә ул иң күңелле вакыт. Уенчыкларны мин теләкләр тели-тели илергә яратам. Илсия, дөньядагы без иң бәхетле хатын-кызлары. Киләчәктә дә шулай булып калыйк, әйме? Илсия, мин синнән кичә сорый алмадым. Минем туган көнгә шундый матур прическа ясатып килгән идең. Мин хәтта сине танымадым. Синең өчен тырыштым инде. Бизнес дусларың янында мин дә шибәр күреним әле дидем. Макияжга игътибар итмәдеңме? Макияжың да үзгә иде. Син бизенгәнчә түгел. Бик килешә иде сиңа. Килешмишесең. Зөлфиянең салонына бардым. Ул минем күптәнге дустым. Кызлар, иң якын дустым Гөлиянең туган көне бүген. Шуңа бәйрәмгә барасым бар. Шешимә бик матур гына прическа кирәк булыр һәм макияж да ясасагыз яхшы булыр иде. Бик рәхәтләнеп, безнең мастерыбыз Гөлназга рәхим итегез. Исәнмесез. Сез туган көнгә барасыз икән, мин сезгә фантазия дигән прическа тәкъдим итәм. Гөлия сезне танымаслар. Иң элек мин сезнең чәчегезне җуып алам. Әйдәгез күчеп утырыгыз. Мин сезнең чәчегезне биала шампунь белән ул сезнең чәчегезне йомшарта. Аның составында экстракт орхидея бар. Ул фильтрлар бар сезнең чәчне төсен әйбәтләтә һәм ялтырата. Бу сериядан подарочный наборлар бар. Шундый анда шампунь, кондиционер һәм крем для рук бар. Кирәк. Әйдәгез күчеп утырыйк. Мин сезнең прическагызны хәзер күрсәтмичә генә ясыйм һәм ахырдан гына күрсәтәм. Хатын-кыз ямьсез була алмый. Хатын-кыз шибәр була. Шуны күрмәгән ир-ат ул, әлбәттә, жүләр була, дип язган Роберт Миңнуллин. Дөрес сүзләр. Ләкин кай вакыт дөнья мәшәкатьләренә күмелеп, үзебез турында онытып җибәрәбез. Ә бит хатын-кыз үзен һәр вакыт тәртиптә тотса гына, сөйгәннәре өчен серле булып кала. Менә шул вакытта ярдәмгә килә дә инде матурлык салоннары. Буйсының төс, сау-сәламәт булсын өчен массаж ясаучы мастерларга мөрәҗәгать итәргә киңәш итәр идем. Алар бу өлкәдә профессионал, махсус белемгә ия. Косметиканы да тән тиресенә карап куллана беләләр. Вакытында йөз җыерчыкларын булдырмый калу алымнарын дөрес сайлыйлар. Хәзер без сезгә макияж ясап алабыз. Без профессиональный софтач косметикасында эшлибез. Быелгы сезонда төрле төстәге тушлар модада. Сезнең күзегез зәңгәр буларак, мин сезгә зәңгәр туш сөртәчәкмен. Мин үзем дә шу косметиканы кулланам, сезгә дә шуны тәкъдим итәм. Хәзер без эшне башлыйбыз. Зөлфия матурлык салоны кызлары үзләренең белемнәрен Россиядә генә түгел, чит илдә дә ныгыталар. Бары тик югары һәм соңгы технологияларга таянып эшлиләр. Яңа инновацион препаратлар кулланыла. Йөзне, тән тиресен чистарту һәм сәламәтләндерү өчен косметология аппараты бар. Флоротерапия буенча профессионал киңәшләр бирәләр. Сезнең матурлыкны кайгырту Зөлфия салоны кызларыннан килә торган эш. Чәч кисү, массаж, солярий, бәйрәм прическалары һич шиксез күңелегезгә хуш киләчәк. Бу косметика буенча без Поволжьеда бердән-бер дистрибьюторлар. Тәнгә бернинди аллергия да бирми, күзләргә дә, линза кигән кешеләргә дә бик әйбәт, бик уңайлы косметика. Бу косметиканы миңа каян алырга була? Сез аны бездән аласыз, ул кибетләрдә сатылмый. Илсия, син әзерме? Мин сине барам. Вау! Минме соң бу? Гөлназ, миңа кызлар шундый матур булган. Син шун алтын балык. Нишкә билле, сылу гәүдәле, кыйгач кашлы, сөрмә күзле хатын-кызларга көн генә сокланмас икән. Һәр вакыт матур, тыйнак, сабыр һәм кунакчыл булып калыйк. Тапшыруның спонсоры Зөлфия матурлык салоны. Кышкы матур көндә утырма син иде, Зөлфия салоны матурлык истәр сезгә. Сезнең өчен ташлама. Телефон 58 51 64. Зөлфиягә килегез, ул сезне көтә, белегез.
Бу салонга яңадан бергәләп йөрербез, дустым. Аларда яңа технологиялар. Туган көнең бик матур үтте. Менә бәйрәм арты бәйрәм, тиздән яңа еллараймы? Тынычлык алып кил яңа ел. Кечкенә чакта исә менә шушы фикернең мәгънәсен аңламый идек. Ләкин шулай да матур күлмәкләр киеп шигырь сөйләгәннәрем әлдә истә. Ишеткәнең бар иде микән, Гөлия? Яңа ел төнендә Италиядә барлык савыт-сабаларны чыгарып ташлыйлар икән. Булай эшләү аларга байлык китерә дип санала икән. Мин дә һәр елны бер генә иске тәнкәләремне дә калдырмыйм. Өстәлемдә бары тик яңа савытлар гына була. Илсия, әмінә Венгриядә яңа ел алдыннан кибетләрдә бүтін быргылар, сыбызгылар, турбалар юкка чыга икән. Беләсеңме, халык сынамышлары буенча әлеге уен кораллары өйдәге явыз көчләрне куады. Германиядә яңа ел символы турбачы тартучы. Кем аңа кагыла һәм күмергә буяла, бәхетле була. Димәк, син буянырга күмерләреңне әзерләп куйгансың инде. Алтын балыклар, әллә безнең яңа ел атрибутикасын җыйганны ишетеп, безгә шыршы бизәлгән уенчыклар алып килдегезме? Шулай, әйе. Менә бер сандык әле һаманда уенчыкларны әле бетереп булмый. Ой, рәхмәт, төшкерләре, бик матур, бик яхшы уенчыклар алып килгәнсез, күрәм. Алар барсы да иске, борынгылар алар барсы да. Менә бусы инде бигрәк тә мөһим. Без бу күргәзмәне инде махсус яңа ел бәйрәменә дип оештырдык. Әле моның күргәзмәне безнең оештырган юк иде. Һәм бу күргәзмәне оештыруда безгә инде безнең шәһәрдәшләребез булышты. Без акция план иттек. Алар уенчыклар алып килделәр. 600-дән артык уенчык җыелды һәм алар арасында бик кызыклы уникаль уенчыклар да бар. Әйдәгез, кызлар, сезне дә таныштырам күргәзмә белән. Иң кызыклы алып килгән уенчыклар арасында менә биредәге уенчыкларга сезнең игътибарыгызны җәлеп итәсем килә. 37нче еллар тирәсендә Москабель тарафыннан чыгарылган тимер чыбыктан эшләнгән уенчыклар бик кызыклы һәм инде менә Чыршыда урнаштырылган уенчыклар арасында картоннан эшләнгән, Дрезденский картонаж технологиясе буенча эшләнгән уенчыклар бар. Алар арасында хәтта инде сезнең тапшыруыгызның символы булган алтын балык та бар. Илсия, безнең алтын балык сугыш чорында ук булган икән. Бу витринада инде 50нче елларда чыгарылган уенчыклар урнаштырылган. 50нче елларда стеклярустан эшләнгән төймәләр модага кирип китә. Һәм шулай ук инде 50нче еллар уртасында Илдар Рязановның «Карнавальная ночь» фильмы экраннарга чыга. Һәм инде менә шул фильм чыкканнан соң 5 минуттан 12 тула сәгать телләре туктап калган. Менә шушындый уенчык сәгатьләр чыгарыла башлый. 50нче еллар бит инде ул сугыштан соңгы авыр шуңа күрә инде ул вакытларда азык-төлек белән проблемалар еш булган. Менә шул вакытларда Чыршыга эләр өчен махсус уенчык яшелчәләр, җиләк-җимешләр чыгарыла башлый. Һәм инде ул уенчык җиләк-җимешләрне Чыршыга элгәннәр. Һәм шулай хәзерге кебек киң иркен квартиралар да булмаган, күпчелек кешеләр коммуналь торакларда, йортларда яшәгәннәр. Һәм инде менә бәйрәмнәрдә бәйрәм төсе кертер өчен махсус менә шушы кичкенә Чыршылар да чыгарыла башлый. Яңа ел инде бик кызыклы, бик күңелле бәйрәм. Хәтерегездә булса, без бит инде авыл кызлары, авыл җирендә бигрәк тә төрле маскалар киеп идәнигә йөреп бәйрәм белән котлау гадәте бар иде элегрәк. Һәм инде менә биредә сез шундый маскаларның кайберләрен күрә аласыз. Гадәттә инде маскаларны без кичкенә чагында кулдан, кагаздан, картондан ясый идек. Һәм менә аларның кайбер үрнәкләре дә биредә урнаштырылган. Мәгез әле кызлар, карагыз әле. Ошыймы сезгә? Ошый. Мин ябалак. Һәм инде 60нчы елларда космосны үзләштерү темасы бит инде бик киң яктыртыла. Һәм инде менә шушы космос темасы яңа ел уенчыкларында да чагылыш таба. Менә күрә аласыз сез пыяладан ясалган космонавт уенчыкны. Һәм шулай ук Хрущев бәйле безнең илгә кукуруз кертү, кукуруз чәшү белән һәм инде Чыршыны да шулай ук кукуруз чәкәннәре белән бизәү вакытта модага кирип китә. Һәм шулай ук ул елларда әле кыстыргычлы уенчыклар да бик популяр була. Музейдагы әлеге акцияны ишеткәч, без Илсия белән барлык туганнарны, бүтән дусларны йөреп чыктык. Һәм хәтта бүтән чаллыш мәкәрләрен дә эшкә җиктек. Һәм менә күпме открытка җыйдык без. Менә космос бар ул безнең анда открытка. Ой, шаккатмалы кызлар, сез бик зур эш эшләгәнсез. Менә бу открытка бик тарихи 69нчы елы хәтта. Чынлап та. Бик зур рәхмәт сезгә, кызлар, сез бик зур эш эшләгәнсез. Без бу открыткаларны бик рәхәтләнеп, менә безнең монда витрина бар, шул витриналарга урнаштырырбыз.
Biz bu ekspozitsiyaya 700'den artıq eksponat qabul etdik. Һәм алар бөтенесе дә биредә урнаштырылган. Һәм шулар арасында менә открыткалар да бар. Сез тапшырган открыткалар да алар арасында урын алачак. Алия Аликовна, миңа да музей чыршысына уйымдан алып килгән уенчыкларны элергә ярыймы? Ярый инде. Әлбәттә. Музейда Яңа ел уенчыклары акциясы үткәнен турында ишеткәч, мин дә бала чагымнан сакланып килгән уенчыкларны бүләк итәргә булдым. Бу уенчыклар миңа әбиемнән калган. Минем әбием һаман да исән, аңа киләсе елга 95 ел тула. Бу уенчыкларга карап, мин әбиемнең Яңа ел чыршысын бизәгәнен исемә гел төшерәм. Кызлар, елан елы килә. Өстәлләргә куела торган ризыкларыгыз елан кыяфәтендә булсын. Айгөл, Үзләреңне салдыңмы? Әйе, салдым. Я ничек? Мин әйткән әйберләрне алдыңмы? Алдым. Син бик тә тәмле генә кабымлык әзерләргә өйрәтәм дидең. Шуңа чакырдым бит. Әйе, шулай да, әйдә. Иң беренчедән безгә кирәк булачак булочкалар. Булочкалар бар. Аха, әйдә, бир булочкаларыңны. Бик дөрес итеп шундый матур-матур кечкенә генә булочкалар алганың. Мин хәзер шушы булочкаларны елан формасында итеп кисәм. Беренчедән, аларны берничә кисәккә бүләбез. Әйе, берничә кисәккә бүләбез. Башын калын итеп кисәбез, яме бәләкәй генә итеп битмибез, ә менә шулай итеп кисәбез. Калын итеп. Башларын алып куябыз. Баш эчендәге тутырмасын алабыз. Йомшагын алабыз, әйе. Айгөл, үзең елан елында тумагансыңдыр бит син? Юк, мин әтәч елында туган. Быел 2013 ел минем өчен әтәчләр өчен бик акчалы ел диләр. Акыры акчаны күрәк белән күрибез. Алла берсә. Шулай да әтәч елында туган мин дисең, үзең елан елы турында нәрсәләр беләсең? Елан елында туган кешеләр нинди була микән? Елан елында туганнар, менә минем абыем, дөресен әйткәндә, бик үз сүзендә тора торган кешеләр дигән дип әйтә алам. Интернет битләрендә елан турында булай дигәннәр. Бик гаиләне дөрес якка алып баручы кешеләр икән булар. Димәк, яхшы кешеләр. Әгәр дә иптәш кызларың арасында кияүгә чыкмаганнары булса, елан егет эзләсеннәр. Идея бу. Хәзер нәрсә эшлибез? Хәзер без моның эшен тутырабыз. Менә күрәм, син мин әйткәнчә консервированный тунец салып куйганың. Без аны хәзер ачабыз. Күзгә карап кына үзең ничек яратасың, шулай итеп кетчуп саласың. Карәле, елан елында нинди киемнәр кигән беләсеңме соң әле син? Ялтыравыклыдыр инде. Юк, беләсең, ялтыравык түгел, кара төс дигәннәр. Әмма ләкин кара төстә ниндидер анималистический принтлар булырга тиеш. Ул да леопардовый, үзе җылан шикелле булган принтлар да булырга мөмкин дигән. Менә шундый. Һәм инде төсләргә килгәндә, көрән, кара, кызыл, тирән зәңгәр, тирән яшел һәм горчица төшенә. Менә минеке шикелле. Мин бик модалы кием. Шеш мәсьәләсенә килгәндә, менә синең бүгенге прическаң бик еланга охшап тора. Шешләрне җыябыз дигән. Тузган шеш модада түгел быел. Һәр берсенә шушылай итеп саласың, салып тутырып чыгарасың. Яртысына гына, яртысы бүтән төрле булачак. Икенче төрле эшлеген ясыйбыз. Моның өчен безгә йомырка кирәк булачак. Әзерләп куйдым. Әйе, әзерләп куйган. Әллә күбрәк әзерләгәнме? Юк, әйбәт әзерләгәнең. Безнең елан бит инде ул гаилә кешеләре дидек. Шуңа күрә еланның йомыркаларын да ясарбыз без еланыбыз кырыена. Шуңа күрә күкәйне калдырабыз сезгә. Миңа майонез кирәк бит әле тагын. Нишләтим? Менә монда саласыз. Әйе. Ага. Булдымы? Тагын булды. Менә һәрбер ризыкта үзенә күрә бер секрет булырга тиеш диләр, әйме? Ул миндә дә бар. Җәй көне сарымсак мондый башларын җибәрә башлый бит әле. Шуны җыеп, мин аны мясорубкадан чыгарам һәм әз генә уксус һәм туз салып, шайтырып мариновать итәм. Менә кичә кертеп биргәч, мин аны кабып карадым, бик күрәм. Эше сыванрак бул тоелды миңа. Без аны әз генә салабыз, яме? Җабабыз һәм менә моны без бутарга тиешбез. Хәзер менә калган эшлеге калды бит. Шуңа тутырып бетерәбез. Хәзер без аны матур итеп тезәбез. Башын калдырабыз. Узын елан. Әйе, узын елан. Бу чиратлаштырып тезәбез без аны. Ойгөл, шушы гына мин бу бит инде бик әленеп. Әлбәттә юк. Без әле аны хәзер азагына хәтле эшләп бетерәбез. Менә син монда сыр. Әйе.
Хәзер шушыны шулай торып өстенә сибеп чыгабыз. Менә монда күргәнемчә помидор чили. Бик матур помидорлар, бик шундый аппетитный. Без аларны хәзер яртылайга бүргә тиешбез. Хәзер менә безнең җыланыбызга телен, күзләрен ясый башлаячакмын. Әйдә башта помидорларыбызны тезәбез, аннары соң шушы кунада оливка белән перец кисәбез. Менә булды тәңкәләре әзер, хәзер инде безгә күзләр кирәк. Телнең нинди икәнен беләсеңме инде? Кызыл, Һәм узун нечкә аның. әйе, узын нечкә һәм икегә бүленә бит. Шундый нечкә тел ясыйбыз без аны. Күпмегә нечкәртә аласың, шуңа нечкәртәсең. Һәм йыланның телен тапыябыз. Бу инде безнең яңа ел булгач, йылан янында бик күп кар булырга тиеш бит шуңа күрә. Әйдә әле сырны жәлләмичә салыйк әле кырыена. Йыланның йомыркаларын ясыйбыз. Аның өчен безгә краб палочкасы кирәк. Йомырка калган һәм калган сыр. Нишләтәбез аны? Без алардан хәзер шариклар ясыйбыз. Түгәрәкле. Менә шушындый түгәрәкләрне ясап тезәбез. Безнең йыланның әйләнә тирәсе аерылып торсын өчен, әйдә менә бу оливкаларны уртадагы кисеп, читләрен ясап чыгыйк әле. Айгөл, синең чын йылан күргәнең бармы соң? Дөресен генә әйткәндә, күргәнем юк. Зоопаркта. Зоопарктан бүтәсе дә күргәнем бардыр инде. Кыргый йылан күргәнем юк, мин алардан бик нык куркам. Менә Үсия безнең кабымыгыбыз. Әзер. Беләсеңме, ул әз генә катсын өчен, тәмнәрәк булсын өчен йомыркалары холодильникка тутып торсам була бер 20-30 минут. Нәйме кызлар, тиздән яңа еллар сезнең барыгызның да бөтен хыялларыгыз чынга ашсын. Мин сезне якынлашып килүче яңа ел белән котлыйбыз. Һәм инде әйдәгез, иҗат җимешләрен татып карыйк. Әйдәгез. Менә диләрдә кайтып җит. Йылан тәмгә ничек микән? Яңа елда алтын балык барыбызга да бәхетләр генә китерсен.